Сәлем дуслар, сіз Шаян ТВ каналының ең музыкаль тапшыруын қорайсыз. Түймә дип атала, мен Рүзәл Әхмәдиев, һәм біз башлыйбыз. Ең юғары дәрәжедегі концертларны оннан башка күз алдына да китереп булмый. Башкортстанның ат казанган Татарстанның халық артисты Рөстәм Асаев. Рөстәм абый, исәнсез? Исәнмесез, хөрмәтле нәни дусларыбыз. Шулай хайваннар һәм җәнлекләр турында бөтен нәрсәне белүче һәм безгә сөйләп торучы гаҗәеп дөнья тапшыруының алып баручысы Азалия Аскарова. Азалия, сәлам. Икенче командада лайыклы команда һәм беренче уенчысы Казан шәһәр филармониясе солисты, бик күп вокаль премиялар лауреаты Алсу Валиуллина һәм аның янәшәсендә шулай ук Шаян ТВ алып баручысы, гаҗәеп дөнья алып баручысы безнең егетебез Рәдиф Габдрафиков. Сәлам, Рәдиф. Сәлам, шәһәр. Командалар белән таныштык, уеныбызны башларга да вакыттыр. Беренче турда командаларыбызны бик кызыклы уен көтә һәм аның исеме дә сүзсез җыр дип атала бит әле. Командаларыбыз экранга карап, нинди җыр икәнен белергә тиеш булалар. Экранда рәсемнәр, бер рәсем, бер сүз. Кем беренче төймәгә басып дөрес җавап бирә, бер бал. Командалар әзер булсагыз, без инде сезнең игътибарыгызны экранга юнәлтәбез һәм җырларны белә башлыйбыз. Игътибар экранга. Мин сине сагынам. Хатика көтіп тұра бит ол. Хатика пародасы. Мен сені юқсынам бәлки. Нинди җырлар барсың шундай, мин сине. Әлгермәдегез дустым. Мен сені сағынам. Мин сине сагынам, ә нинди җырсың ул? Мин сине сагынам. Сагыну турында җырлар күп бит инде. Әйдәгез берсен, иң мәшһүрләренең берсе инде. Ретро җырларының берсе. Иң мәшһүр җырларының берсе сагыну белән бәйле. Сагыну. Мин булды, сине булды, сагынам сүзе булды. Дуслар, дус. Ул гадигене Бар безнең бары да бит. Ул бик каты сагына, бик каты. Бик ата сагыну. Әйе. Әйдәгез. Бер. Җибәрегез. Әйдәгез әле. Әгәр җавап булмаса, мин икенче команданы сорыйм. Эш, җавап юк. Җавап юк. Рөстәм абый. Бәлки мен сені шундай сағындым, сизәсің микән шуны. Җавап кабул ителде. Азалия, шулай дип уйлыйсыз? Ризамы син, Азалия? Сез бит бер команда. Сездің белән ризамын. Бу җырны бик яратып, бик күп еллар башкарабыз инде, Аллага шөкер. Әйдәгез тыңлайбыз. Шул. Әйе, барсы да җиңел иде. Моны Рөстәм абый бик күп җырлыйсыз. Карама җилләренә. Кушылып җырлый алабыз, кушылып. Жыр булып килеп керсен, Настуйлы йөрәгемә. Шундай җыр. Без инде проигрышында ук җырлап алдык. Әйе, дөрес җавап исә 1-0. Дөрес җавап бирделәр безнең Азалия белән Рөстәм абый. Һәм инде безнең икенче бирем хәзер экранда барлыкка килә. Әйдәгез игътибарлырак булыйк. Ком сағаты буран. Ком сағаты. Монсы бераз гына авыррак. Монсы бик авыр. Мин үзем дә белмәгән идем моны. Ком сағаты буран. Икенчесінде Буран. Диңгер яулык. Ходрак басыгыз. Мин белән бугай. Әйе. Тышта буран. Тышта буран, булса булсын. Хәзер. Иртә буран, кичтә буран, мамык шәлеңне уран, шул. Мамык шәлеңне уран. Шулай дип, әйдәгез игътибар. Шәл бар, уран бар, буран бар. Әйдәгез сез эстафетаны кабул итеп алдыгыз инде. Шулай әйдәгез сезнең командага күбрәк игътибар бирик. Нәрсәләр күрәбез без әлеге рәсемдә? Беренче рәсемдә ком сағаты. Кым. Әйдәгез бер сүзен генә алыйк, кым булсын инде, лаймы. Кым. Ярый, ком булсын яхшы. Икенчесендә кыш, буран, уран. Буран. Әйе, кым, буран. Икенчесендә җайлы. Өченчесендә шәл. Шәл, нинди шәл? Ак шәл.
Мамакшәл. Кайсы шәһәр Мамакшәлләре? Оренбур. Оренбур, Оренбур. Урам. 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 Әйдәгез, менә безнең дүрт сүз барлыкка килде инде хәзер. Кам. Урам. Оренбур. Уран. Шәл. Оренбур. Оренбур. Урам. Һәм Урам. Камбураны дигән җыр бар, әйе. Татар халык җыры. Татар җыры. Борынгы җыр. Үткән җырга караганда андый ук мәшһүр түгел. Монсын белмим, җырлаганыгыз бармы, юкмы? Рамбар юллары бик урау. Рамбар юллары бик урау. Шул түгелме? Монда бит. Кым, Буран, Кым сүзе юк инде. Оренбург, Урам. Җавап юк, Рәдиф. Миндә дә юк. Бирләбез. Брикеш. Сәбәби. Белсәгез, сез белергә мөмкинсез. Элекеге җыр бит инде. Элекеге җыр. Халык җыры. Ком, Буран. Буран. Оренбур Шиләбе. Оренбург, Шиләбе. Шиләбе. Түгел. Монда Шиләбеге Шиләбе юк, монда. Шиләбе юк. Монда не юк, монда бит Буран, Ком, Буран, Оренбур һәм Урам. Монда бик җиңел инде. Ком, Урам. Кым Бураны. Камбураны Оренбур, дигән җыр бар. Оренбур. Ничек җырланыр Камбураны җыры? Камбура. Оренбур, ул бит икенче җыр. Шиләбе белән бутап җибәрде бу Гаязбай. Оренбур Шиләбе белән бутала. Әйдәгез тыңлыйк, бәлки исегезгә төшер, бу очракта инде гаип түгел, ятта түгел мондай җырларны белмәвегез, ләкин минемчә әле бик Танышырга, белер өчен килдек бит әйе, инде. бу мондай җырларны әле бәлки репертуарларга кертергә һәм танытырга кирәк дигән нәтиҗә белән әйдәгез тыңлыйк әле. Бу инде заманчарак әзрәк, әлбәттә, сизелик сизгәнсездер. Менә әйтә бит. Ураны, Оренбурны, Ураны. Менә шулай гади генә җыр иде инде монда. Теге әзрәк татарчарак моңга салып, инде белгән сүзләрне килеп тә чыгарып булгандыр, ләкин исәп әлегә үзгәрмәде. Безнең әлеге турда тагын бер биремебез калды, мөхтәрәм командалар. Әйдәгез, аеруча сезгә җибәрәм инде бу энергияне. Әйдәгез, карап Әйе. карыйк. Сәгать белән әйе. Тагын вакыт монда. Кым сәгате түгел. Шигәннәр дә бар монда. Бу фильм кебек как будто. Нинди кино? Что кем парам? Беренчелеше? Опять сәгать монда. Не, Ирония судьбы. Әйе, ага. Ирония судьбы. Или с легким паром. Судьба татарча ничек була? Язмыш. Сәгать, бала, язмыш. Якларга бугай. Һәм бу шигәндер индеме? Язале ничек? Йокка. Йоклау, әйе. Йокла балам. Вакыт җитте, йокла балам. Язмыш. Йокларга вакыт җитте. Нәрсә ничек була ул? Йокы Кич вакыты вакыт, җитте. йокы вакыты инде. Йокы вакыты. Ә? Тыныш. Юк, инде менә хәзер инде йокы вакыты үтте дә инде хәзер Йокы вакыты үтте дә. йөрмә инде. Гадәттә әбиләр әйтәләр. Йөрмә инде менә. Йөрмә инде. Сәгать җитте, йокларга ят. Сәгать. Бала йоклый бит инде. Әйе. Вакыт җитте. Тәмле төш. Менә йокы белән бәйле түгел. Йокы дигән сүз юк. Йокы вакыты җиткән бит инде. Юк, менә инде Шундый мәгънәдәме? Русча ничек була йокы? Спать. Менә Тыныч йоклы. менә шул сүз сон татарчасы дип әйтик. Йокы. Сон була. Соң. Әйе, сон. Соң бит инде соң. Әйе, Язмышлар соң. шулдыр. Әйе. Алгышлар шулдыр. Соңдыр шулсыңдыр. Язмышлар. Язмышлар Әйе. шулдыр. Кабул иттек, ниһаят тарттык суздык. Ура! Һәм кабул иттек. Әйдәгез, дөрес җавапны шулай да ишетик. Кушылып җырлыйк. Язмышлар шулдыр. Язмышлар шулдыр. Бу
Bu jırını еш жырлайсыз mı? Bu jırını jırladım men repertuarda buldu. Bu Ilgiz abi Zakirov'ның jırı. Aynı Salat Zakiyev jırladı, ana Haydar abi jırladı. Aynı bu Люс жырлады, Рустам Абыясаев жырлады. Шундай бийик шәхесләр. Тирән һәм дә бик диапазонлы жыр. Бик матур жыр. Авыр, әйме, авыр жыр. Авыр жыр, җиңел жыр түгел, әмма дә ләкин бу жыр һәр вакытта популяр. Тигез исәп белән без инде киләсе турга күчәбез, исәп бергә бер әлегә. Икенче турның исеме Окей Гөлгенә дип атала һәм шын күңелдән әйткәндә, мин бу турны бик тә яратам. Интернетта бөтен мәгълүматны табып була, хәтта җырларны да. Анда эштәлеген язсаң, интернет сиңа менә шул җырны чыгара да каршыңа куя. Ләкин татар җырлары белән бераз авырлык бар, шуңа күрә без инде катнашучыларыбызга, командаларыбызга мөрәҗәгать итәбез һәм алардан ярдәм сорыйбыз. Окей Гөлгенә. Җырны башкаручы атлар җигеп юлга чыгып киткән. Әмма шунысы сәер, җигелгән атлары никтер шынасыз. Үзе сөйгәненә үлеп гашыйк, аны күргәннән бирле башкаларга күз дә салмый икән. Хәтта мәхәббәттән дару да эзләргә керешкән. Җырда тагын алма сатучылар турында да әйтелә. Һәм тагын әле безгә аңлашылмый торган. Ярый басырга, ярый. Стоп. Алма агачлары дигән җыр түгелме? Ничек ул? Башкаларга күз дә салмыйм сине күргәннән бирле. Анда ат җигү. Алма агачлары зато алма сүзе бар. Монда инде монда күбрәк атлар җигү, шана һәм башка аңлашылмый торган сүзләр бик күп анда ул җырда. Үзгәреш җилендә әлеге җырны Айдар Сөләйманов Башатучылар килгән, үлчәүләре бар микән? Идрис. Инде җыр булды инде. Ай гирләү. Ай гүрләй. Мен шундый Шул без аны кабул итәбез. Алма сатучылар килгән, үлчәүләре бар микән? Нәрсәгә менә? Хәтерлисезме? Атлар җиктем мин шанасыз. Атлар җиктем мин шанасыз, чыгып киттем шарасыз. Күрер күзгә зурда түгел, чибәрлеккә чамасыз. Ай хилеләр. Менә бит инде аңлашылмый торган сүзләр тезмәсе бар диелгән. Ай хилеләр. Әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйк та, аннары инде әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйбыз. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Атлар җиктем мин шанасыз, чыгып киттем шарасыз. Күрер күзгә зурда түгел, чибәрлеккә чамасыз. Атлар җиктем мин шанасыз, чыгып киттем шарасыз. Күрер күзгә зурда түгел, чибәрлеккә чамасыз. Ай гирләү, ай гирләү. Шушысында беләбез. Әфәрин, дөрес җавап, 1 балл сезнең исәпкә. Сезнең копшыкка салабыз һәм менә инде аңладык ничегрәк уен барышын, әйбит бу турның. Яхшы беләсең син җырларны. Ул бит аның турында җыр, күрер күзгә зурда түгел. Җәнлекләр турында алып барасың бит инде. Ат сүзе бар инде. Сразу беләсең син, май молодец азали. Бу турда әлегә исәп 1-0 һәм без беренче биремне тыңладык. Әйдәгез икенче биремне тыңлыйбыз. Окей Гөлгенә. Бу җырны белмәгән татар кешесе юктыр. Ансыз бер генә бәйрәмне, бер генә туган көнне дә күз алдына китереп булмый. Әмма исемен искә төшерә алмыйм. Татар җырларының күбесендә булган символлар биредә дә искә алына. Сандугач, су янында үсә торган агач тере, агыйдел, тальян гармон. Җырны башкаручы яратканы янында булмаса да, ничектер күңелләре һәр көнне аның янына барып кайта икән. Тик бу җыр минем кебек бик күпләргә аңлашылмый. Аның аслына аерылганнар һәм сагышның нәрсә икәнен белгәннәр генә төшенәдер ахры. Әйдәгез. Татар халык җыры җымга түгел микән? Ничегрәк яңгырый? Талы берсе талларда, талларда. Сандугачы әйтеп сайра сөйгән ярым пайларда. Сандугачы әйтеп сайра сөйгән ярым пайларда. Тагын сандугачлар турында. Моңлы тальян. Моңлы. Һәм Гармуныңны миңа иң ошаганы. Гармуныңны тартып уйна. Үрләргә менгәндә. Гармуныңны тартып уйна. Үрләргә
килгәндә дә, онтасым юк үлгәндә дә, гүрләргә кергәндә дә. Менә иң яраткан диктер. Шул, белмим, без монда җырладык, да хәзер дөрес булмас. Без җырладык, хәзер дөрес булмаса бигрәк аяныч була. Тыңлык инде әйдәгез дөрес җавапны. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Монда Казан егетләре җырлаган иде әлеге җырны, әлеге җыр күбесенең күңелләренә кирип алды. Әйдәгез бергәләп җырласак, минемчә бик матур булыр иде. Тал берсе, тал берсе, тал берсе, талларда, тал берсе, тал берсе, тал берсе, талларда. Сандуғашын әйтіп сайра, сүйген ярым байларда. Сандуғашын әйтіп сайра, сүйген ярым байларда. Әфәрин, әфәрин, әфәрин. 2-0, әлеге исәп. Қарағыз, менә татар җырлары қызық инде, менә беренчесе аталды бит. Илче бага дип, анда кайда Илче бага дигән сүз җырда гомумән юк. Монысы җымга дип атала. Монда да җымга, аны җымга кенә җырлаганнармы инде белмим. Монда да җымга сүзе юк бу җырда да. Өченче җыр нинди булыр микән? Хәзер белербез, баштан аның биремен тыңлыйк. Окей, Гөлгенә. Бу җыр күлгә багышланган. Билгеле, җырларда искә алынган күлләрдән монысы популяррак. Аны бит әле моңлы сандугачыбыз беренче каналга кадәр барып, бөтен дөнья ишетерлек итеп җырлады. Бу күл тирән дә, киң дә, бик мул да икән. Башкаручы үзенең хис кичерешләрен шул күл агымы белән чагыштыра. Аккан сулар искән җилләр йөрәген җилкетә икән. Шул күл янына барсам, аннан кайгыларымны алып китәргә сорар идем ди. Минемчә бу күл турында түгелдер. Бу елга турындадыр. Бу бәлки елга турындадыр. Идел турындадыр. Агым су түгелме? Аккан суларга кара, ни кадәр авыр булса да, агым су юлын таба. Түгелме? Ришат Тухватуллин беренче каналга барып җырлады. İdel bitol kire dolaşır. Точно. Дәрди боли безең азали. Шулайдыр, бәлки изге айны бәлки кимдер хәтерлидер әле. Аны хәтерлим. Укыган вакытларда, студент вакытта теге маршрутный автобуска утырып чыгып китәдек. Шушы Иделне җырлый башлый. Шактый бер ярсат барадыр инде. Менә шул җырлар биткәнче барып җитәдер. Бәлки ике командада җавап бирде, хәзер дөресме дөрес, кайсы дөрес җавап биргәнен хәзер беләбез. Окей, Google белән. Дөрес җавапны тыңлыйк инде. Гөлгенә. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Әлеге турда эш балы җыйдыган командаға алкышлар минемчә Фәрин сезгә. Фәрин. Син Фәрин, молодец. Инде бу җырда шулай булды, су буйлап булды. Белмәс идем, Азали колагыма әйтеп тора бит. Азали, Фәрин. Рәдиф әйдә син дә Алсапаңның колагына әйтеп тор инде. Оялма. Инде дуслар, безнең тагын бер тур бар әле, менә анда гомумән бөтен исәп аслы килергә мөмкин. Хәзер 3нче турга күчәбез. Өченче һәм соңгы тур аңла мине дип атала. Командалар бер-берсен ничек аңлыйлар микән, без хәзер шуны тикшерәчәкбез. Экранда җыр исемнәре барлыкка киләчәк. Команданың бер агзасы өлкән инде бу очракта. Клокшыннар кия, инде команданың икенче агзасы балалар өлкәннәргә аңлатырга тиеш булалар әлеге җырны. Кышкырырга ярый, күрсәтергә ярый, 1 минут эчендә күпме аңлатып өлгерәләр, шул хәтле бал аларның гомум нәтиҗәсенә өстәләчәк. Biz инде лидерлардан башлыйбыз, кайсы команда җиңеп бара, шулардан әлегә безнең лидерлар Рөстәм абый белән Азали, сез Рөстәм абый, сез коллекционнарны рәхим итеп үзегезнең бик матур җырлар ишеткән кулакларыгызга кия аласыз. Азали, аңлагансыздыр дип уйлыйм. Аңлагансыздыр дип уйлыйм. Без Азали. Әзер булсагыз, булай күрсәтәсез. Сезнең 1 минут вакыт музыка клубына һәм вакыт башлана.
Экранда birinchi siz bарлыкка келуге кеттік. Юллар, юл. Юллар. Су. Юл. Ұшақ, самолет. Yok, юллар. Yüzer, ördek. Юллар. Su. Юллар. Suda, balık yüzer. Юллар. Parabol. Юллар. Юл дейді бұғай. Алға. Яшьлегім. Молодость, яшьлегім. Etiyim. Yaşlığım. Şişmeleri. Yaşlığımı. Яшьлегім şişmeleri. Şişmeleri. Родник. İkincisi. Avulum. Ağzım. Avul. Ağırttım. Avulum. Aradın. Ağzım. Ağulum. İyi. Bir. Maturkay. Motor yap. Stop. Vaqt. Motoray. Maturkay. Bir bal sizden есепке istedik. Aferin dedik. Alqışlaymiz zalarga. Birinchi komanda bir bal oldi. Әлеге turda ikinci komanda alsu rahim etib kulakşınlarda ki olasiz. Endi Radif hazır bo'lsa başlay olamiz. Hazır. Muzika başlandı. İxtibar ekranga Radif. Qanotlar. Qanatlar. Uzata. Yok. Qanatlar. Ko'rsat. Oqishlar. Yok. Qanat. Qanatlar. Qanat, qog'na. Buldu. Yok, Qanotlar. qanotlar. Yurigine. Yurigine. Gülüne. Tozuna. Yurigine. Tağın. Yurigine. Tağın. Yuri. Yurigine. Tozan. Yok. Yol. Başkası neydi? Sağını. Согну. Дальше. Tağın. Ay. Yok. Yıldız. Yok. Quyosh. Sı ikinci yakka. Bo'larsa. Ay. Yok. S. Bolashak. Bakşa. Yıllar. Yok. Yıllar. Yullar. Yullar şunu sizge öğrettim. En birincisi. Yol. Yullar. Bakşa yolu. Buldu kabul edildi. Yullar. Sokmak. Yılga. Su. Bu yıllar buldu. Yol. Şişme. Buldu. Zenger kızlar. Zenger. Kuz. Kuzlek. Kuzler. Yok. Kuzler. Bit. Kuzler. Zenger. Neresi zenger? Kulmek. Yok. Vakit. Stop. Vakit. Ay bitti. Aferin siz iki sözünü bildiniz. Şulay mı? İki sözünü bildiniz. Olsa kutlayayım sizin için kumullan. Yine bir şeyimiz geldi. Biz so'nggi neticelerini de, gamum hisapını da bileshek biz. Bizning bilan qolamiz. Gamum hisapni aytir oldindan biz baribir har komandaga Şayan TV'dan kichkinagina bo'laklar berdik ham qabul eta olasiz. Gamum hisapga kelganda endi bo'laklar olg'ash obyektda muhimda kibik tugildir simon shekilli, lekin shulayda gamum hisapni aytirga kerak endi. O'yin bo'lg'ash jinguvchi bo'lirga tegish. 5 ga ish hisobi bilan bizning Rustam aboy ham Azali komandasi haligi o'yinda jingu yavli. Qutlaymiz sizni. Sizni de qutlaymiz, hech cheksiz. Endi do'stlar, biz sizning bilan sog' bo'lashamiz, tema topshirib
очрашу сезнең белән сау булаша һәм киләсе очрашуларны көтеп кала. Сау булыгыз!